Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selam Resulillah. Hürmetli tamaşaçılar, bugün Allah'ın rahmeti bilen hac amellerimiz tamamlandı. Hazır biz mine şu şeytan atatırgan burundan kaytabız. Bizim duraklarımızga, atellerimizga hem hürmetli apalardan reportaj alabız, fikirlerin alabız, hem indi dileklerin işitip alabız. Baştan özü gezinen. Selamun aleyküm. Allah'a razı olsun. Min Kaşapova Rezine İdiyet kızı bulam. Татарстаннан, Қазаннан, Петреш районы Шәлә авылыннан. Без монда Аллаһ Тәгаләнең могҗизасы белән Шәйхебез Рауил Ғаниддин ярдәме белән шушы изге урыннарга килеп эләктек. Без аңа чын күңелдән бик зур рәхмәтебезне җиткизәсебез килә. Җирлегебездән, авылыбыздан, авыл кешеләреннән Аллаһымның рәхмәтләре яусын аңарга. İşlerinde zurdan zor umuşlarına erişip, Allah'tan rahmetlerine erişip, yeşergen olsun etsin. Biz eli de hoş, gamellerin, kıybetlerin kılı bitirsek de, eli de ışanı biti olmayız. Şuşunda gidiyenimizge, şuşunda yürüyenimizge, min yerim bile şuşunda elekkenime, avuldaşlarım bile şuşunda elekkenime. Biz bir çın kümülden, ihlas kümülden, Allah'a rahmetlibiz, jitekçilerimizge rahmetlibiz. Çünkü biz bunda 2 yıl indi kilerge hiyallandık, hazırlandık, lakin kilip jite olmadık. Mine Allah Teala nasip etkes, biz şuşu izgi urunlarga ilettik. Kümüller tula. Tağın kilerge nasip olsa idi deyip, biz Allah Teala'dan dua kıldık arafette, bütün jirligimizge Россияга, республикабыз Татарстанга, районыбызга, авылыбызга мин мәсәлән шәхсән үзем бүтән кешеләргә, хаҗияләргә, хаҗиларга, җитәкчеләребезгә, хәзрәтләргә, гаиләләренә бүтәнсенә дуа кылдым. Алларга бик зур рәхмәтләр әйтеп, аларның тилекләре кабул булсын дип һәм тагын кайтуга без инде монда килергә җыена башлыйбыз дигән тилектә кайтабыз. Киләсе килеп торамы күңелләр тула. Ауылдашларыгызга, ватандашлык, ватандашларыгызга нинди тилекләр билгертәсез? Менә хаҗ белән бәйле, гомумән тормыш белән бәйле тилекләрегез. Мин монда килгәнче хаҗ ул ислам диненең 5-нче баганасы икәнлеген белә идем, мин дә шулай уйлый идем. Ләкин менә мин монда килгәч, әле ул 5-нче багана гына түгел, ул монда тилекләрне тормышка ашыра торган Аллаһ Тәгалә һәрбер тилекне тормышка ашыра торган урын икәненә ышандым, мен инандым. Менә 5-нче багынаны гына үтимәле дип түгел, ә менә минем бүтән тилекләрем мендә кабул була икән бит дип. Һәм ул тилекләр кабул була башлады да. Мин сорадым, мин миндә авылда балалар, әни синең тилекләрең кабул килә дип, үзе хәбәр килде инде. Әлхамдулилла. Хаҗга килергә онытылып торырга кирәк икән. Бер абыстай әйткән иде. Хаҗга килергә акча кирәк түгел, Хаҗга килергә тилек кирәк дигән иде. Менә без шуның доказательствосы, исбатлануы акча түгел, ә тилек белән килдек без. Аллаһның рәхмәтләре белән. Аллаһның рәхмәтләре яусын сезгә, ханымлар, һәм сезнең авылыгызга да рәхмәт белдертәбез. Шундый яхшы шәхес туды һәм үсте, һәм инде Россия күләмендә Татарстан күләмендә генә түгел, Россия күләмендә, хәтта дәүләтләр күләмендә зур хезмәтләр алып бара. Равил хәзрәтләребез Аллаһ Таала разы булсын. Киләчәктә дә авылыгыздан шәкертләр, хәзрәтләр, устазлар, мөфтиләр чыксыннар дип өметләнәбез. Һәм инде менә сезнең китергән ирләрегезгә, хәзрәтләрегезгә шулай ук рәхмәтләр белдерәбез. Я Раббым, Я Раббым, Я Раббым, арабызга үлфәт, мәхәббәт салсаң иде. Бу хаҗларыбыз соңгы хаҗ булмаса иде, киләчәктә дә Мәккәге, Мәдинәге, һәм инде Куц мәчетенә барып, хаҗлар кылып, зияратлар кылып, Аллаһны сакланып, ихласланып, ватанларыбызга кайтарга һәм милләткә, ватанга, дингә, таманда мәхәббәт, яңа хезмәтләр кылмак насип итсен. Амин.